Assalamu alaikum muhterem millettaşlar. Siz Tataristan Yanı Gasır kanalında Tatarlar tapşırığını qarıysınız. Adına davamında biz sizni türlü tübeklerde yaşayışı millettaşlarımızın tırmışı hem gün kuruşunda bulgan vakigalar bilen tanıştırırız. Bugünkü programda Yekaterinburg'da Qozonga bağışlangan ko'rgazma açıldı. Bu kartinalara qarağandan soң, güya Qozon uramlarında yürgen köp bolasың. Qozon uramlarına onların көзі bilen qarasan, bir türlü sihrilik duyasan. Oqqalfaq uyuşması Şüpreli rayonunda көчмә отырышын уздырды. Mekteplerde tügerekler açtık biz. Yine şu tügereklerde bütün balalarını iretemiz. Yine şunday kış dili pişirige bulsun mu, dağın kul işlerine iretemiz. Tümen Devlet Filarmoniyası solisti Elvira Saniyevskaya. Мәскәүдә Әлфия апа Авзалованы искә алдылар. Әлфия апа белән biz bütün Sovetler Soyuzu Respublikalarında yürüdük, asırlarda uzak yıllar işledik. Ben ona bik rahmetli. Ижау шәһәрендә гомер итүче Мингариф абый Шәрипов белән танышырсыз. Bilişken bağıttan kadar ortarmış oldu indi bizde. Könütülük kalkızda işledik. Еңелек берничә вакыйга хакында. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шайхразиев Кыргызстан Республикасында эшлекле сәфәрдә. Милли шура рәисе Кыргызстанда яшәүче милләттәшләребез белән дә очрашты. Асыл бала мәгариф үзәгендә, Кайым Насыры якшәмбе мәктәбендә булды. Шулай ук бүген Васил Шайхразиев Казан технология университетының Кыргызстандагы филиалының эшчәнлеге белән танышты. Хезмәткәрләр, студентлар, әтиәниләр белән очрашты. 4-7 сентябрьдә Казанда Мәдәният-ара диалог буенча цивилизациялар диалогы ЮНЕСКО форумы үтәчәк. Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев химиясендә узачак бу чарада тарихи, мәдәни мирасын саклап калу мәсьәләләре дә күтәреләчәк. Татарстан башкаласында 4-10 сентябрьдә 14-нче халыкара Казан мөселман кинофестивале була. Быелгы фестивальдә Төркия, Мисыр, АКШ, Кыргызстан кинематографистларыннан торган зур делегациялар булуы көтелә. Biz әлеге вакыйгаларны яктыртып барачакбыз. Татарстан Республикасының Свердлов өлкәсендәге вәкаләтле вәкиллегендә Казанга багышланган күргәзмә ачылды. Монда Екатеринбург сынлы мәктәбе укучылары картиналары урын алган. Ул укучылар Казанда да булып киттеләр. Бу хакта тулырак алдагы видео язмада. Бүген Екатеринбургның яшь рәссамнары Урал башкаласының борынгы бинасы янында. Бу татар сәүдәгәре Агафуров йорты. Әлеге бинада 20 елдан артык Татарстан Республикасының Свердлов өлкәсендәге даими вәкиллеге эшли. Ә моңа кадәр яшьләр берничә көн Казанда булып кайттылар. В основном рисовали архитектуру. Она там очень яркая, красивая, как раз вот для пастели. В основном я рисовала пастели. Одна вот работа висит на выставке здесь. Там как раз вот показано, какая красивая, яркая там архитектура. Столько эмоций, столько впечатлений. И это большой опыт, потому что ты можешь рисовать везде, при любых условиях. Һәр җәй сайын сәнгать мәктәбе укучылары матур пейзажлар эзләп сәяхәт итәләр. Санкт-Петербург, Тубыл, Россиянең алтын боҗрасына керүче шәһәрләрдә дә булырга өлгергәннәр. Ә Казан безнең өчен ачыш булды диялар. Мы посетили и дом-музей Каюма Насыри. Мы посмотрели такую замечательную, красивую, сказочную мечеть Кул-Шариф. Были в художественном училище имени Фешина для того, чтобы наши ребята как-то их профориентировать. Все было замечательно. Яшь рәссамнарның 20-гә якын картинасы бүген Татарстан Республикасының Уралдагы даими вәкиллеге бинасындагы күргәзмәгә куелган. Аларда Татарстанның визит карточкасы Кул-Шариф мәчете, Кабан күле, Бауман урамы, парклар һәм мәчетләр. Когда мы пришли на это место, с которого я вот это нарисовал, там был выбор нарисовать либо мечеть Марджани, либо озеро Кабан с побережья. Я выбрал мечеть Марджани. Мне больше всего на этой картине мне нравится, как у меня получилось небо нарисовать. Все остальное тоже ничего, конечно, но небо здесь какое-то особенное получилось, оно довольно яркое. Вообще, я считаю, что на пленэре ты быстрее развиваешься. Это не просто обычный урок в художественной школе. Там ты и работаешь быстрее, и больше новых возможностей у тебя открывается.
Бу картиналарга караганнан соң, гүя Казан урамнарында йөргән күп буласың. Казан урамнарына аларның күзе белән карасаң, бер төрле сихрилек тоясың. Күңелдә шундый зур горурлык уяна. Менә егетләр, кызлар Казаннан шундый матур тәэсир алып кайткач, без инде уйлыйбыз, безнең Казаныбыз безнең өчен генә түгел, башка халыклар өчен дә кадерле. Аларның татар халкына карата мөнәсәбәте бик яхшы дип әйтер идем мин. Ни өчен дигәндә, менә безнең Казаныбыз бит кунакчыл булып, кунакларны каршы ала белә. Аларның күңелләрендә искиткеч матур тәэсирләр калган. Даими вәкиллек коллективы балалар һәм аларның мөгаллимнәре өчен барлык шартларны да тудырган. Тәмле чәй белән дә сыйладылар. Агафуровлар йортының эчке өлеше, аның 150 елдан артык булган тарихы, Уралда яшәүче татарлар тормышы белән дә таныштырдылар. Бүләкләр дә әзерләгәннәр иде. Бәйрәм мөхитен музыкантларның чыгышлары байытты. Матурлык сүзсез дә аңлашылган кебек, моң һәм хисләргә дә аңлатма бирү кирәксез. Бу күргәзмәнең халыклар арасындагы дуслыкны арттыруга өлеше зур булуы бәхәссез. Яшь рәссамнарның Казанга багышланган күргәзмәсе Татарстан Республикасының вәкаләтле вәкиллегендә әле 15 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Гөлия Садыкова, Әлфия Габдишева, Татарлар, Екатеринбург. Төбәкләрдә татар хатын-кызлары хәрәкәтенә яшьләрне тартырга кирәк. Бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләүче Ак Калфак иҗтимагый оешмасының Чүпрәле районында уздырылган күчмә утырышында чыгыш ясаучылар әнә шундый мөрәҗәгать белән чыктылар. Илебезнең төрле төбәкләреннән һәм Татарстан районнарыннан җыелган 100дән артык хатын-кыз бу көнне Чүпрәле районы авылларындагы гореф-гадәтләр белән танышып, һәр төрле остаханәләрдә катнаштылар. Бу якларга гына хас булган кыз урлау, килен төшә, тура пешә дигән тамашаларны карадылар. Буларның барсы хакында да Рәмис Сафин репортажында. Кунакларны Чүпрәлеләр әнә шулай район чигендә үк Кләш, Ипетос, Чәкчәк һәм Җырбыю белән каршы алдылар. Аннары кунаклар Кече Чынлы авылына юл тотты. Шуны игътибарга алыйк. Бирдә алар өчен стаханәләрне укытучылар һәм мәдәният хезмәткәрләре дә түгел, мәктәп укучылары күрсәтте. Алай гына да түгел. Бу эшкә балалар бакчасына йөрүче сабыйларын да җәлеп иткәннәр. Димәк, буыннар бәйләнеше бар. Балалар кече яшьтән үк әби-бабайларының кәсепләре белән танышып үсә. Күкрәк чәне ничек менә кечкенә нәни балалар, 6 яшьлек, 7 яшьлек балалар ничек итеп күкрәк чәчтә утыралар. Һәм мәктәп балалары. Берсендә бит зурлар күрсәтмәде, бер мастер-классына зурлар күрсәтмәде, һәрберсен балалар күрсәтте. Мәктәпләрдә түгәрәкләр ачтык без. Именно шушы түгәрәкләрдә бөтен балаларны өйрәтәбез. Менә шундый кыш теле пешерергә булсын, тагын кул эшләренә өйрәтәбез. Бусы бар да бар. Кыш теле пешерергә булсынмы, тукмач кисәргә булсынмы, камыр басырга булсынмы, менә шундый эшләр. Киров өлкәсендә Ак Калфак оешмасы моннан 4 ел элек кенә барлыкка килә. Эшне авыллардан башлаганнар. Без 2 айга бер диярлек зур-зур утырышлар сөябез. Я авылларга чыгганда 60, 70, 80 кеше килә. Тәтеш районы Ак Калфагы да эшне башлыча авылларда алып бара. Ай саен диярлек халкыбызның онтыла башлаган йола бәйрәмнәре, остаханәләре үткәрелә. 14 авылда да төрле чараларны үткәрергә тырышабыз. Менә мәсәлән без казы мәсе үткәрдек, кич утыруны үткәрдек, ана солдатка озату, килен төшү, кызны кияүгә бирү. Сарман районында да чаралар һәр даим уздырылып тора. Казы мәсе, сөлге бәйрәме әнә шундыйлардан. Һәр бер районда үзенчәлекле бер нинди дә булса, эш нинди дә булса, шөгыль бик кирәк әйберләрен үзебезгә теркәп алып кайтабыз, төшереп алып кайтабыз, видеога төшерәбез һәм үзебезнең эшебездә кулланабыз. Ак Калфаклар үз төбәкләрендә кызыклы мавыктыргыч чаралар уздырсалар да, монда да үзләрен кызыксындырган яисә бөтенләй белмәгән нәрсәләрне үз күзләре белән күреп, өйрәнеп китәләр. Шәхси эшмәкәрләрнең эшчәнлеген күрдем. Бу эшчәнлекне бездә дә җыелдырырга кирәк. Күп нәрсәгә өйрәнәбез. Без менә шулай бер-беребезгә йөреп, фикерләрне белешәбез, бер-беребезнең тәҗрибә уртаклашабыз. Һәм менә шул нәрсә күргәнне инде өйгә кайтып, шуны эшлисебез килә. Башлыча элекке елларда мишәрләрдә генә булган кыз урлауны да байтаклар Чүпрәледә беренче тапкыр күреп киттеләр. Кызлар
Кызлар, білесізме, Фәни апаларға қунақ қызы қайтқан Бит, ана, қаян қайтқан? Қаян, городтан қайтқан. Городтан? Қаян көрді? Ульяннан қайтқан. Қыздар етлер келер. Сәлем, егітлер сәлмісіз? Оғызычы боламы? Қайсымыздың сәсін? Кәмдемі сұлуыз? Ne işleyimiz? En içine barmadı sana. Anasına gitti getir. Ondan soң урамда күрсәтелгән тамашаның дәвамы мәдәният йортында дәвам итте. Биредә кыз елату йоласы күренешләрен күрсәттеләр. Элек кияүгә чыгачса кыз дус кызлары белән җыелып күз яшьләрен түккән. Үз өендә никадәр катырак еласа, кыз кайнана йортында шул кадәр азрак күз яшьләре түгәчәк дигән ышану булган бу якларда. Кыз елату әни кешенең үгет нәсихәтләре, гаилә тормышына бәйле әйтем мәкаләләр белән, килен сылау ысуллары белән, сөйләүләрдә белән үрелеп барды. Авыл мәдәният йортының файсына районның 10дән артык авылнан 20гә якын самовар да китерелгән. Әлбәттә, самоварлар күргәзмәсе булуы юкта очраклы түгел. Чөнки самовар әлегелектән татар кешесенең беренчедән кунакчылыгын күрсәтә, аның чисталыгы һәм ялтырап торуы хуҗабикәнең уңганлыгы һәм тырышлыгы турында сөйли. Бу көнне мәдәният йорты файсында самоварлар белән берләттән дистәләгән сандык һәм чемоданнарын да күрергә була иде. Әлбәттә, булар гади сандыклар түгел. Алар моннан 70-80 ел элек авылга килен булып төшкән кызларның бирнә сандыклары. Аларга кызларның кунаклар каршы ала торган чигеп эшләнгән сөлгеләре, тастымаллары, һәр төрле кул эшләре куелган. Шундый ушады, шундый мондагы яңалыкларны күрдек, бүтән дуслар белән очраштык, шул хәтле рәхәт булды. Халыкның менә бу дингә тартылуы, тәртиплелек, чисталык, бөхтәлек булар бөтенсе дә бик күп авылларга, безнең авылларына да әле үрнәк булырлык. Күчмә утырышка җыелган аккалпаклар Дуан авылында эшмәкәр Альфред Хайруллинның җиләк плантациясе белән дә таныштылар. Район үзәге Иске Чүпрәле авылындагы Җәмигъ мәчетендә булып, мөнәҗәтләр уку бәйгесенең җиңүчеләрен дә тыңладылар. Безнең мәчеттә дә балалар белән нәкъ шундый укулар оештырыла, мөнәҗәтләр һәм үзебезнең татар халкының тәртибе турында бик матур иттереп алып барыла. Күп тармаклы технологиялар техникумында исә бу якларда гына әзерләнә торган тура һәм кәкәш пешерү серләре белән таныштылар. Монда килгәч тә менә балачак хатирәләре минем исемә төште. Менә шушы ризыкларны ничек алар әзерләгән, алар безгә өйрәткән һәм әзерләп күрсәткән, безне сыйлаган, барысы да хатırны яңартып узды. Көннең икенче ярсында исә Аккалпакның киңәйтелгән утырышы район мәдәният йортында дәвам итте. Анда төбәкләрдән килгән вәкилләр белән бергә районның мәдәният һәм мәгариф хезмәткәрләре дә катнашты. Чүпрәле районыннан Рамис Сафин, Татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарстан Яңа гасыр каналында милләттәшләребез тормышына багышланган Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Төмән дәүләт филармониясе солисты Эльвира Саневская. Мәскәүдә Әлфия апа Авзалованы искә алдылар. Әлфия апа белән biz bütün Sovetlar Soyuzu Respublikalarında yürüdük, gastrollarda uzak yıllar işledik. Ben ona bik rahmetli. Ижау шәһәрендә гомер итүче Мингариф абый Шәрипов белән танышырсыз. Biz işkən bağıttan kadar ağır tормыш булды инде бездә. Көн-көнне колхозда эшләдек. Милләттәшебез опера җырчысы Эльвира Саневская Россиянең төрле театрларында чыгыш ясый. Бүген туган ягы Төмәнгә кире әйләнеп кайтты. Бирдә ул татар композиторларының әсәрләрен яратып башкара. Татар телендә башкарыла торган җырлар француз, итальян, алман телендә яңгыраганнарыннан ниләр белән аерыла. Бу хакта Беллини конкурсы лауреаты Эльвира Саневская үзе сөйли. Халкыбызның сарман киен Эльвира Саневская бала чагыннан ук башкара. Ул вакытта әле Эльвира опера җырчысы булачагы турында башына да китерми.
а музыкага ул халык җырлары аша У меня килә. просто остался вот такой как бы собирательный образ татарских национальных песен с детства, когда к родителям приходили гости. А мы, естественно, дети, сидя за столом вместе со взрослыми, впитывали просто эту музыкальную культуру вот как бы с корнями, что ли, да, из самых истоков. Классик концертлардан бушап торган арада халкыбыз җырларын Төмән филармониясы солисты Эльвира Саневская күңел өчен башкара. Әле студент булган вакытта у хорда татар җырларын җырлау хакында искә ала. И этот хор объединял любителей именно татарской песни. И я ходила туда петь, базировался этот хор в Доме культуры «Строитель». И даже было такое, что мы ездили на какой-то фестиваль в Казани, я уже сейчас не помню, как он назывался. Ну вот вам рассказывала, что мы там были в национальных костюмах, мне это все очень нравилось. У меня тогда еще были длинные волосы, 2 косы, в красивом национальном костюме, я была в платье, в платочке и в фартуке, в очагах. Кажется, это вот именно вот в татарских народных песнях, старинных, заложено. И радость татарского народа, и тоска, и любовь. Эльвира Саневскаяны Россия тамашачысы, Ижау, Якутия, Хабаровский опера театрларында төп партияларны башкаручы буларак беләләр. Италиядә уза торган Беллини исемендәге халыкара конкурсы лауреаты Евгений Онегин да Татьянаны, Фауста Маргаританы, Травиатта да Виолетта партияләрен башкара. Ә иң яраткан партиясы Мадам Баттерфляй операсында Чö-Чö Сан. Жәлил операсында Әминә партиясын күңел биреп башкаруы да татар классиги иҗатын ярату белән бәйле. Татар композиторлары белән танышуы Рөстәм Яхиннан башлана аның. Ой, милый, облик всюду со мной. Итальян, француз, алман телләрендә җырлаган Эльвира Саневская татар телендә җырлаганда бөтен күзәнәкләр җырлый ди. Татар телен һәм мәдәниятен белү өчен ул әти-әнисенә рәхмәтле. Узак еллар Россия театрларында эшләү нәтиҗәсендә ул ана телендә авыррак сөйләшә хәзер. Печально, я свой язык знаю, но бегло на нем я говорить не могу. Төмән дәүләт филармониясына кайткач, Эльвира Саневская тагын туган телне җырлый башлады. Татар концертларында һәм бәйрәмнәрендә ул көтеп алынган кунак. Төмән дәүләт филармониясына кире әйләнеп кайту Эльвира Саневская өчен милли асылына кайту. Инсаф Абдулла, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Жаннарны иркәли торган былбыл тавышлы халкыбызның атаклы җырчысы Әлфия Павзалова тагын Мәскәүдә. Шушы көннәрдә генә Татарстан Республикасының һәм Россиянең халык артисты бөек җырчыбызга багышланган искә алу концерты узды. Кичәдәге дулкынландыргыч мизгелләрне сезгә дә тәкъдим итәбез, хөрмәтле тамашачылар. Халык әлеге очрашуга Мәскәүнең татар мәдәни үзәгенә концерт башланганчы ук җыелды. Залга кергәнче Әлфия Авзаловага багышланган гаҗәеп күркәм күргәзмә каршы ала. Монда аның фотосурәтләре, афишалары, тормыш хатирәләре. Аны яраткан тамашачысы зал тутырып басып торды. Аның бит шул кадәр сандугач тавышы, прямо йөрәккә барып ята аның сүзләре, җырлары шундый. Аны тыңлыйсың да бигрәк тә шундый инде күңел күтәрелеп китә. Як туган яклар күз алдында торалар. Шунарга күрә миңа, конечно, Әлфия Абзалова безнең истә ул булачак. Һәр әйтергә кирәк, бер вакытта да оныталмый. Онытмабыз без аны. Бу
концертта катнашучылар барысы да Әлфия апа белән шәхсән таныш, чөнки оештыручыларның бу беренче таләбе. Рәшит Сабиров күп еллар Әлфия Авзалова янында эшләгән, гастрольләрдә бергә булган, аннан үрнәк алган шәхес. Концертны алып бару өчен Әлфия апаның кызы Зөлфия аны махсус чакырган. Әлфия апа белән без бөтен Советлар Союзы республикаларында йөрдек, гастрольләрдә озак еллар эшләдек. Мин аңа бик рәхмәтле. Әле бүген репетиция вакытында да Әлфия апа җырлап җибәргәч, күзләремә яшьләр тыгылды. Аның белән эшли башлаган елларым, яшьлек елларыма кайттым. Күп уйланулардан, күп борчылулардан минем тавыш җепселләрем авырый башлады. Концерт барышында Әлфия Авзалованың китабыннан алынган өзекләр тамашачы күңелен тетрәндерде дисәк ялгыш булмас. Бер мизгелгә Әлфия апа безнең белән яшәп алды. Ул Мәскәүгә беренче тапкыр 60 ел элек килгән булган. Шул көннән ул халыкны әсир иткән шәхес. Аның китабында да бу хакта әйтелгән. Бүген тамашачы билде нинди аның авыр тормыштан, менә иң ятимлектән күтәрелеп шундый йолдыз булуына бүген инде безнең тамашачы инанды. Һәм алар дөрестән дә Мәскәү тамашачысы, ул бик зауыклы тамашачы, һәм мин уйлыйм, алар бүгенге кичәне бик истә калдырырлар. Аның беренче уңышлары 1957 елда нәкъ менә Мәскәүдә татар сәнгате һәм әдәбияты декадасы көннәрендә була. Башкалада ул 13 телдә җырлар өйрәнә. Дөнья халыклары җырлары программасы барлыкка килә. Һинд, гарәп, Кытай, яһуд, әфган һәм башкалар. Ә менә Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендә ул фәкать татар җырларын гына башкара. Бүген ул җырларны аның истәлегенә башка җырчылар җырлый. Ничек әйтергә инде? Дулкынландык без, бик каты, бөтенебез, мин генә түгел, минем гаилә генә түгел. Бөтен җырчылар, биючеләр, әни рухына халык шундый күп итеп җыенып, аның истәлек өчен ничек әйтергә инде дөресчә. Бөтенесенә рәхмәт. Концерт азагында бөтен катнашучылар сәхнәгә чыкты. Әлфия Авзалованың кызы да алар белән бергә иде. Ләйсәнә Садретдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Аның язмышы китап язырлык. Ижау шәһәрендә гомер итүче Мингариф Аби Шарипов сугышны да, ачлыкны да күргән, ятимлек ачысында татыган. Тик тормыш авырлыклары аны чыныктырган гына. 90 яшын тутырып килүче Мингариф абый бүген дә тик тормый. Хәрәкәттә бәрәкәт дип яши ул. Йорт алдыда иртә яздан көзгә кадәр аллы-гөлле чәчәкләргә күңелеп тора. Дин кардәшебез турында алдагы сюжетта. Iyyaке na'budu ve iyyake nesta'in. Мингариф Абый Шарипов Минзәлә районы Гөлек авылыннан. Язмыш аны кичкенәдән сыный. Сабый чагында ук әнидән ятим кала ул. Әтисе сугышта хәбәрсез югала. 3 баланы үги аналары тәрбияли. Аны бик зур хөрмәт белән искә ала бүген аксакал. Назын да бирде, эшкә дә өйрәтте ди. Мин олы бала булгач, мине җан тотарга өйрәтте. Шулай җәтмә була торган, җәтмәгә онны салып, шулай түшәмгә асып куя торган стенага, шулай кул белән сугып, дыр килеп, шуны белән җан тоттым мин. Ачлы-туклы тормыш сугыштан соң да дәвам итә. Илне күтәрү нәкъ менә Мингариф абый бугынына туры килә. Бүгенге тормышыннан канәгать, тик ул еллар ачысы әле дә йөрәген телгәли. Без искән багытта хатар авыр тормыш булды инде бездә. Көн колхозда эшләдек. Бер җиргә бара 4 бала донжага китердек, җәмәгать белән өйрәндек. Аннан соң инде шушы балаларны бәләкәй арба белән тартып басуга бара торганак. Анда сүгендер бирә торганнар, утарган бүлеп, көлтә бәйләргә бирә торганнар, шунда тартып бәләкәй арба белән алып бара торган шушы балаларны өстәп. Шариповлар эш эзләп Ижауга күченеп киләләр. Гаилә башлыгы заводка эшкә урнаша. Лаеклы ялга чыкканчы авыр хезмәтен ташламый ул. Моннан 30 ел элек 5 вакыт намазга баса. Бүгенге көнгә кадәр имам вазифасын үти. Аллаһы Тәгалә хаҗга баруны да насыйп иткән. Зур хөрмәткә ия аксакал хәзер кызы Рәмзия ханым тәрбиясендә яши. Бөтен эшемдә эшли, җирләрдә казый бәрәңге утыртканда, ниләргә. Менә монда капка төбендә безнең ташлы җир, шул ташларны алып, бөтенесен җирләр казып, бордюрлар ясады үзе, заливать бетоннан.
Чечкелеріме қойтқан несулар себейінде үйде болыша, бұл диктора тұрған түгіл папай біздің. Ол 1 минутта диктора тұрған түгіл. Ишек алдын тутырып үскән чәчәкләр, йорттагы тәртип, әтисе белән кызның уртак хезмәте. Татар халкын чисталык, матурлык безидиялар. Узган ел хәтта шәһәр атучы чәчәк конкурсында җиңүдә яулаганнар. Хәрәкәттә бәрәкәт дип яшәүче Мингариф ага 90 яшен тутырып килсә дә, әле машинада йөртә. Иң мөһиме, Ходай сәламәтлектән айырмасын, илләребез тыныч булсын дип тели аксакал. Удмуртиядән Нәзир Нығманов, татарлар тапшыруы. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачылар, без һәр вакытта сезнең фикерләрегезне, тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшләргә тырышабыз. Авырлыкларга бирешмичә яшик. Сау булыгыз.